Татарстанның дәүләт телләре турындагы канунның үтәлеше канәгатьләнерлекме? Моның өчен кем җаваплы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Студияда Венера Әйтова, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәләр аша җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Иң элек әлеге сорауны һәрберегезгә дә юнәлтәсем килә. Канәгатьләнерлекме? Бүген республикабызда ике теллек ни дәрәҗәдә тормышка ашырыла? Менә шушында катнашучыларны минемчә берсе дә канәгать түгел бүгенге хәл белән. Ни өчен дигәндә алга китеш юк. Ике теллек дигән нәрсә юк. Нигездә бердән-бер дәүләт теле рус теле. Һәм күпчелек шәһәрдә яшәүчеләр рус телендә сөйләшә. Гаиләләрдә рус телендә сөйләшәләр. Ә бит әнә шул канун буенча, әгәр дә ул үтәлә торган булса, бөтенләй башкача булырга тиеш. Заманында менә шушы декларацияны кабул иткән вакытта безнең беренче вариантта татар теле бердән-бер дәүләт теле итеп күрсәтелгән иде. Без менә шушы демократларга ниндидер уңайлыклар, алар да безгә уңайлыклар тудырсын өчен чигенергә мәҗбүр булдык. Чөнки алар Татарстанны Россия составында итеп күрсәтүне теләделәр декларацияда. Ә без моңа каршы идек. Һәм килештек, алар үзләренең тәкъдимнәрен кире алалар, без үзебезнекен ике телгә риза булабыз. Ләкин менә кайберәүләр әле соңрак әйтте, зур хата җибәргән безне. Бәлки шулайдыр. Алга китеш юк дигән фикер белән тәбрис килешәсеңме? Мин инде теге зур аралык өчен җавап бирә алмыйм. Ләкин соңгы 10 еллыкта күрәбез, зур чаралар уздырыла, мәсәлән, Казанны алыйгыйме. Һәм халыкара чаралар алдыннан бүтән илмәләр, язуларны алмаштырып чыгалар шунда ук. Теге элекеге форматында килешми, менә бинаны капламасын дип үзгәртеп куяралар. Һәм үзгәрткәндә инде булган татар телендә язылган илмәләр дә юкка чыгып бара. Иң мөһиме менә бу урамдагы язулар, алар тел ландшафтын билгеләүче шундый бер сифаты булып тора шәһәрнең. Илмәләр, юлдагы юл күрсәткечләре, менә һәм башка күрсәткечләр, алар 99% диярлек бер телдә генә, яисә русча, инглизчә генә язылган. Әле без Казанда сизмибез, мәсәлән, без инде оныттык, теге игътибарда әйтмибез, безнең урам исемнәре барсы да ике телдә язылган. Әмма без чыгабыз башка шәһәрләргә, Татарстан шәһәрләренә, анда хәтта урам күрсәткечләре дә, без гадәттә 10 урамны алабыз, аның 9-ы бер телдә генә язылган була. Менә аның хәле шундый. Әле без Казанда юк дибез, башка шәһәрләрдә дә тагында аяначрак хәл. Марат әфәнде. Мин урам исемнәре турында гына әйтәм, урам исемнәре тәрҗемә ителмиләр. Ул тәрҗемә ителү халыкның алдауга гына керә, чөнки официаль исем бер генә була. Ул бөтен дөньяда бер, мәсәлән, Нью-Йорк, ул яңа Йорк түгел, ул Нью-Йорк. Большая улица зур урам түгел. Ул большая улица. Түбән Новгород. Нижний Новгородта, Нижний Новгород кына. Просто бездә халык, гомумән Россиядә телләргә хөрмәт юк, законнарга хөрмәт юк. Шуңа күрә аннан соң халыкны алдау өчен, мәсәлән, безнең Казан урамында татар исемле урамнар күп кебек күренә, ләкин аларның официаль исемнәре алай түгел. Бездә авыл исемнәре дә шундый. Күп кебек күренә дисез. Күп кебек күренә, чөнки алар татарчага тәрҗемә ителгән. Официаль исемнәре аларның татарча түгел. Татарча бер чишмәле урамы бар. Битте. Урамы бар әле игелекле. Игелекле бәлки. Бар, бер-ике, ләкин официаль исем татарча булырга тиеш. Яшьләр килешмәде әле сезнең фикерегез белән, Рима? Yok, Казан муниципалитеты тарафыннан урам исемләре барсы да дөрес итеп эшләнелгән, язылган алар. Ниндидер сары күрсәткечләр алар шулкадәр сыйфатлы итеп эшләнгән, ләкин бу моның белән генә шикләнми бит. Чынында безнең бүген дигән сүзләрне гомумән әлеге темада әйтү кирәкми. Безнең төп проблема шунда. 90-нчы еллар вакытында суверенитет өчен көрәшкән вакытында безнең үзебезнең конституциядә булдырылды, кануннар да булдырылды. Менә
шул канунны бүген эшләтеп җибәрү механизмы гына кирәк. Кайчандыр бәлки канунга өздереп ике телдә дә мәгълүмат бирергә тиеш дигән, мәсәлән, җитештерелгән товарларга шундый мәгълүмат бирергә тиеш дип өздереп язарга тиеш булгандыр. Ләкин бүген ул юк. Кызганычка каршы. Менә бүгенге көндә хакимият тарафыннан азмы күпме бу мәсьәлә белән кызыксыну бар. Мин бу очракта җәмәгатьчелекнең, битараф булмаган кешеләрнең азмы күпме эшләүнең нәтиҗәсе дип күрәм. Чөнки азмы күпме ниндидер мөнәсәбәтләр бар, аралашу бар. Башка илләрдәге, башка шәһәрләрдә бу ике теллелек мәсьәләсе ничек куелган күрсәтеп, мин үзем ул хакта хакимияткә дә, Казан шәһәр муниципалитетына да җибәргәнем бар иде. Менә шул механизмнарны булдыру һәм ниндидер закон, канун астында актлар дип аталган менә шундый әйберләр төгәлрәк булырга тиеш, штрафлар салынырга тиеш. Ниһаять шуңа килеп җиттек. Моның өчен нәрсә каралган соң гомумән? Нәбил дөрес язмадым икән. Штрафлар белән генә бу хәлне, мәсьәләне хәл итү яклы түгел. Мәсәлән, ниндидер оешма ачыла икән, бина ачыла икән, анда ике телдә дә язылырга тиеш дигән әйберне алар белеп тә бетермиләр. Ягъни, мәсәлән, ул алдан ук төзелеш министрлыгы белән, төзелеш министрыгы ниндидер не бирә икән, кызыл ут бирә икән, фатиха бирә икән, аның фасадында да нәрсә язылырга тиеш, ничек язылырга тиеш икәнен уже билгеләргә тиеш инде ул. Казанда белмим, бәлки бу проблеманы ниндидер татар теле үзәге хәл итәргә тиештер. Ниндидер шунда бер армия тәрҗемәчеләр утырырга тиеш. Каядыр иалига барыйммы, КФУга барыйммы, яки ниндидер редакциягә мөрәҗәгать итимме дип, алар тинтерәп, интегеп йөрергә тиеш. Ким әфәнде, кая барырга тиешбез? Нәрсә дип әйтим? Монда бер генә мәсьәләгә кагылып китәсем килә. Тел сәясәте турында сүз алып барабыз икән, тел сәясәте ул бик күп юнәлешләрдән тора. Ул мәгариф системасы да, мәдәният өлкәсе, ниләр, вакыт матбугат өлкәсе бар, эшлекле сәясәте бар, башкасы. Алар инде без бер очрашуда ул мәсьәләләрнең бөтенесенә дә кагыла алмыйбыз. Әмма ләкин айрым аның шулары бар. Менә хәзер мәгариф системасына кагылабыз икән, рус телле ата-аналар, рус телле гражданнарыбыз, башкалар килеп чыга, башкасы. Тел сәясәтендә кешенең шәхесенә бәйле булмаган бик күп эшләр бар. Аларны Мәскәүдә контрольдә тотмый, аны рус телле, татар телен белмәгәннәр дә эшчеләре пошмый. Менә бу илмә такталарны киң мәгънәдә, киң планда илмә такталарны алабыз икән. Әйтик, автовокзалларда, тимер юл вокзалларында, аэропортларда, транспортта, шәһәр транспортында бүтән язулар, бүтәнесе. Менә бу олы бер зур блокны алып карыйбыз икән. Менә бу айрым шәхесләргә бәйле түгел. Димәк, biz бу өлкәдә иркенләп дәүләт дәрәҗәсендә эш алып бара алабыз. Әмма менә дөрес юл белән башланган иде сүз механизм турында. Законыбыз бар, программабыз бар. Әмма ләкин без инде 30 ел якын шушы мәсьәләне әз генә активлашып китәбез дә, тагын сүнәбез, әз генә активлашып китәбез дә, тагын сүнәбез. Моның өчен җаваплы, шулай бит. Моның турында сөйләшүебезне дәвам иттеребез, рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага кадәр без ике теллекнең республикабызда тормышка ашыру хакында сөйләшә башладык. Милли шура рәисе инде рекламага кадәр менә моның турында шулай сөйләшә башладык. Татарстан вице-премьеры Васил Шәһрәзиев һәр муниципаль берәмлектә республиканың ике теллек кануны үтәлеше өчен җаваплы махсус кешеләр билгеләнде диелде. Кайдадыр ул район башлыгы үзе, кайдадыр аның урын басары. 2018 ел дәвамында төрле кысаларга нигезләнеп, ике дәүләт теленә карата районнарның мөнәсәбәте тикшерелгән. Вазгыятны ничек үзгәртеп буласың? Бер генә мәсьәләгә кагылыйм. Мондай әйбер бар. Менә илмә такталар турында сөйләшәбез икән. Алар күп төрле, аларның форматлары, башкалары күп. Әмма ләкин 17 елның сентябрь ахырында хөкүмәтнең махсус карары чыкты. Мондай карарның, мондай төгәл конкрет язылган карарның әле чыкканы юк иде. Аны хупларга кирәк. Анда барлык дәүләт хакимиятенең башкарма органнары, муниципаль берәмлекләр,
алардағы жерлі үзәдәрәр, башқалар дәүләткә бәйле барлык оешмаларның да илме такталарын башкару һәм инде нинди андагы таләпләр. Һәм инде әлеге текстларны тикшерү безнең институтка йөкләнелгән. Һәм инде менә 17 елның соңгы бер 2 айы һәм 18 елны алып карыйбыз икән, барлыгы шама белән 350ләп заявка килде безнең институтка. Һәм анда Димәк, халык контроле аша килгән. Халык контролена бәйле түгел бу. Дәүләтнең карарына бәйле. Һәм инде анда 3600-гә якын илме такта тексты турында сүз бара. Бу республика буенча. Анда 43 район дип алабыз икән, 2 шәһәр, 20 тирәсе районнан актив рәвештә беренче шурда язмалар килде. Тагын бер өлеше зур булмаган информация сорап җибәрделәр, бер өлеше бөтенләй дә җавап бирмәде. Менә монда хәзер Васил Гаязовичның чыгышына бәйле рәвештә караганда, менә Тәбристә актив рәвештә чыгыш ясый әлеге утырышларда, әмма ләкин инде менә моны карыйбыз без. Дәүләт дәрәҗәсендә механизмның булмавы һәм механизмның эшләмәве. Механизм булса, алар анда канәгать булмаган кешеләр дә Казанга язып, Казаннан ярдәм сорамаслар иде. Безнең фәлән язуда иптәш анда премьер-министр урынбасары нишләтергә икән бу язуны? Безнең җитәкчелек районнарда, шәһәрләрдә кем җаваплы? Менә шушы мәсьәлә документ рәвешендә законлашмаса, без ничә дистә еллар бу мәсьәлә белән шөгыльләнсәк тә, әйбәт бу юнәлештә ике мөһим шундый адым ясарга кирәк минемчә. Беренчесе, бүтән илмәләр, язулар да алар муниципалитет һәм шәһәр хакимиятенең нигезләмәсенә таянып эшләнә. Менә син нәрсәдер, ниндидер язу элеп куярга теләсәң, сиңа паспорт алырга кирәк. Мәсәлән, Реклама Казани дигән оешма, ул Казанныкы, ул муниципаль оешма. Аңа барасын, язасын, размерларын, анда уты төшәме, кешеләргә там йокларга бирәме ул, юкмы? Анда бүтән эшкәлекләре белән берлектә язып, ясап, тапшырырга тиешсең. Менә ул нигезләмәдә безнең ике теллелек кануны берничек тә чагылмаган. Әгәр дә, мәсәлән, бар Түбән Кама шәһәренең тәҗрибәсе, анда шушы комиссияга ике теллелек өчен җавап бирүче кеше кертелгән. Ул я мәгариф идарәсеннән шушы комиссияга керә, я татар телен камил белгән кеше, ике телендә камил белгән кеше. Һәм ул әйтә, әгәр дә анда татар теле юк икән, ул әйтә, юк, бу паспортны ала алмыйсыз, чөнки сезнең ике телдә язылмаган. Бетте китте. Шундый менә бик гади механизм. Бу тирәнрәк механизм. Чөнки биналарга илме такталары илмиләр. Илме такталарын биналарга, ләкин ул бинаныкы түгел, ул оешманыкы. Һәр оешманың уставы бар. Ул уставта ул оешманың исеме языла. Бездә ике теллелек икән, уставтаның татарча исеме дә булырга тиеш. Мәсәлән, Мәгариф идарәсендә, Казан мәгариф идарәсендә безнең оешмаларыбыз бар, аларның уставлары бар. Һәрберсенең уставында язылган. Аның исеме татарча ничек, һәм аның исеме русча ничек. Андый исемнәр уставта булганда, бернинди комиссиядә кирәкми, шул уставтагы исем илме тактага язылып әле. Татарчасы һәм русчасы. Әлбәттә, безнең законнарыбыз бар, механизм юк дибез. Законнарны үтәтә торган механизм бөтен Россиядә эшли. Ул прокуратура дип атала. Безнең прокуратура эшләми Татарстан законнары буенча. Ул тикшерми Татарстанның законнарын үтәлешен. Безнең төп проблема шунда, безнең бөтен мөрәҗәгатыбыз прокуратурага булырга тиеш. Россиянең прокуратурасы, без бит Татарстан Россия дәүләтенә керәбез. Безнең законнарыбыз, Конституция нигезендә Россия законнары рәтенә керәләр. Шундый ук кичтәге законнар алар. Прокуратура аларның үтәлешен тикшерергә тиеш. Әлбәттә кирәк, законнарның үтәлешен прокуратура гына тикшерә. Һәр адымыгызны тикшереп тора ул прокуратура. Сез прокуратурасыз бер адым да атлый алмыйсыз безнең илдә. Шуңа күрә, әгәр прокуратура тикшермәсә, ниндидер урамда йөргән малайлар комиссиясе генә бу
эшкә тәртип сала алмый. Сіз бүтіней бітіріп атмағыз инде Бөтенләй атмый, ләкин ул партизанлык, дәүләт эше түгел, ул партизанлык. Ул беләсез, мин чагыштырам аны башак җыючылар дип. Кырда комбайн эшли, суга ура, аны КамАЗлар белән ташыйлар һәм чыгаралар пионерларны монда. Тишеп калган башакны җыярга. Анардан уңышта артмый, нәтиҗәсе дә юк. Соңгы шиктә сез әйткән сүзләр дөрес, прокуратурага барып чыга. Әмма ләкин әлбәттә прокуратура эшләтә торган норматив документлар, норматив хукукый документлар булырга тиеш. Менә бу язуларны ничек? Менә Тәбриз алар юк. Алар юк. Тәбриз аны әйтә башлады. Менә шушындый документлар булырга тиеш. Законны эшләтә торган. Законны эшләтә торган. Һәр очракның менә механизм эчке механизм эшләми. Менә Марат Зазовшинде улы тәҗрибә мәгариф рус телендәге вывескалар өчен механизм юкмы? Юк. Бар бит алар. Марат Зазович. Ул әле ниндидер документ әйтик, ничек итеп язарга, ул әле механизм түгел. Менә хәзер мәгариф системасын алай икән, анда күпме норматив хукукый документлар бар. Өстәмә рәвештә. Мәктәпне ничек оештырырга, класслар ничә булырга тиеш, башкасы. Язма информация турында алабыз икән. Без конкрет менә администрацияга яңа Казан мәгариф системасында бик җиңел хәл иттем. Уставта 2 исем бар. Бетте 2 исемдә вывескага чыга. Администрацияга килде, яңа бер кеше эшли. Хәзер ул шушы юнәлеш буенча җавап бирә. Ул нинди документлар буенча үзенең эшен көйләргә тиеш. Менә 90 нәрсә өчен әйтәм мин менә 90-нчы елларда дәүләт менә әле берничә көнлек кенә республиканың телләр комитетының утырышы булды премьер-министр җитәкчелегендә. Кызганыч, соңгы берничә ел дип әйтсәм, ышанмаулары бар, утырышларың булганы юк иде. Әсгат Әхметович та, Сафаров та катнашты, бик күп кешеләр катнашты, министрлар. Менә әлеге утырышлардан күрәбез без ничек итеп президент аппараты җитәкчесе берничә моментка тукталып әйтте. Бу каян алынган саннар дип. Ягъни әлеге мәсьәләнең тагын бер тапкыр киләбез без, механизмның эшләмәве турында сүз бара. Бу мәсьәләне безгә дәүләт дәрәҗәсендә менә хәзер тәбрисләр әлеге мәсьәләдә актив эшлиләр икән. Берне күрсәтә, шулай бит икенче. Саннар менә хәзер районнарга чыгып карыйк. Ул менә бу әле мин бая әйтеп киткән хөкүмәт карарының да үтәлеше шамалы. Менә районнарга килгәндә 33 муниципаль берәмлектә 2 теллек мәсьәләсендә яхшы динамика күзәтелә диелгән. Әмма Әлке, Гәрҗәтне, Буа, Зей, Петреш, Теләше, Ширмешән кебек 12 районда буш аксы диелгән. Хезмәткәрләр юк, финанс юк, җитми диелгән. Менә республика канун тәләшен мәсьәләсендә мондый акланулар урынлымы соң? Менә мин сүзне башлаган идем. Шәхесләр, аерым кешеләрдән бик күп нәрсә тора. Бар районнар җитәкчеләре менә дигән бөтенсендә тикшереп торалар. Һәм бар районнар бу эшләр берсе дә контрольдә түгел. Монда әлбәттә кешенең милләтеннән дә тора, ләкин шул ук вакытта рус милләтеннән булган район башлыклары да кай вакыт татарларга караганда ныграк һәм яхшырак контрольдә тота бу эшләрне. Әлеге яхшы башлык киткәннән соң җимерелеп төшмәскә тиеш. Шуңа күрә механизм нинди генә башлык килсә дә, механизм аны тәртәдә тотарга тиеш. Башкача нәтиҗә. Минем тагын бер менә мөһим инструментны әйтеп каласым килә. Хәзер безнең Татарстанда бик актив төзелеш, төзекләндерүшләр алып барыла һәр вакытта да. Клубларны төзиләр, шуннан соң хастаханәләрне, спорт объектларын һәм башкалар. Һәм бер тапкыр мин хәтерлим әле берничә ел элек мин үзем 7нче поликлиника янында яши идем һәм аны универсиада була дип, аны ниндидер төп урын итеп сайлап, аны төзекләндерделәр һәм тышына язуларны 2 телдә яздылар. Рус телендә һәм инглиз телендә. Шунда мин төзелеш министрлыгында ул вакытта танышларым бар, шунда кирдем, мин әйтәм, ничек шулай булган, проектын күрсәтегез әле, нигә менә аның тамырын беләсем килә. Алар күрсәтәләр, проектта татарча язу бар. Чынбарлыкта юк. Һәм менә без күп кенә район шуннан соң инде аларны аны куйдылар, чөнки без анда яный башлаган ик антипремия бирәбез сезгә дип. Сез башак кына дисез, Марат абый. Менә башак җыю гына дисез. Бу тамчы. Ул берне тапкан. Ул аны тапмаган. Механизмны алыштыра алмый башак. Эш анда түгел, там бер инструмент, менә төзекләндерәләр икән.
дәүләт программалары кабул ителә икән, аны безнең гадәттә ТГИП ясый инде шул проектларны, төзелеш проектларын, аларны татар теленнән башка кабул итмәскә, аңа кул куймаска кирәк. Шушы механизмны булдыру кирәк шуннан да. Тагын бер генә мисал китереп китәм. Аерым алганда Казан шәһәрендә мемориаль такталар, истәлек такталарын күрәбез без, биналарга эленгән. Менә бу юнәлеш буенча Мәдәният министрлыгы безнең институтның 2-3 документта кулы булмаган килеш бу материалларның эчтәлеген дә кабул итми. Һәм татар теле турында инде гомумән татар ике телдәге бөтен текстны безнең институтның мөһер белән кул тамгасы булмаса кабул. Ягъни менә бу механизм җайланып килә. Бер телдә генә чыгардылар бит инде. Димәк, узмаган. Юк, узмаган. Озмы күпме дәүләт оешмаларына караган илмә такталар, фасадтагы язылган язмаларга ул кадәр бәйләнерлек тә түгел кебек. Ул эшләнгән. Эш башкарылган. Әлбәттә, моннан тыш күп шул кадәрем хусусый биналар, ниндидер сәүдә оешмалары, кибетләр, чөнки кешеләр дәүләт оешмаларына йөрми, алар кибеткә йөри, алар цирк, нидә башка күңел ачу үзәкләренә йөри. Анда менә бары тик урыс телендә яисә инглизчә. Менә аларны нәрсә эшләтергә кирәк? Монда башка чара, монда кызыктыру чарасы кирәк. Дәүләт башкарган эшне алар теге априори 100%-ка үтәрергә тиеш. Хосусыйлар белән, хосусый эшмәкәрләр белән алай эш итәргә ярамый. Закон булган килешме? Аңлатырга кирәк. Бездә ике теллелек, бездә ике телле аудитория, сатып алышы. Сез үзегезнең продуктыгызны татар телендә тәкъдим итә аласыз дип. Бер мисал белән һич килешмим, чөнки ул оешмаларның барсында уставлары бар. Уставта ике исем булырга тиеш. Бу Татарстан, кичкенә генә ИПларның уставлары юк. Әйме, кичкенә генә ООлар уставка алар инде карыйлар. Бер кирәкмәс документ шикелле генә. Карыйлар, алар барыбер регистрация шаузалар. Минем әйтәсе килә. Регистрация шалар ике исемсез узмаска тиеш. Хусусыйлар турында сөйләшәбез икән, монда кирәк кызыксындырырга. Менә Римма дөрес әйтте, әйме. Буны аерым мөмкинлек итеп күрсәтергә кирәк аларга. Хәзер татар теле шундый экзотик телгә әйләнеп бара, әйме, экзотик тел булып бара, кулланма тел түгел. Менә бер мисал, бер дустым белән кирдек, сез аны беләсез, исемен әйтмим, татар журналисты төшкә ашашырга, әйме, кафега. Бу менюны алды да, ул бөтен кеше белән татарча сөйләшә, ул килде бер кыз, официантка, бу әйтә, ашыгыз бармы? Да, есть, диде. Ипигез бармы? Да, есть. Бу әйтә, куриный голень нәрсәле ул? Теге әйтә, тавык буты ди. Моңарчы русча сөйләшкән кыз бер заман тавык буты дигән сүзне искә төшерде. Димәк, үзебездә дә тора, без үзебездә сорарга тиеш. Чөнки татарча белүче, фикерләүче кешеләр күп, әмма алар барысы да шундый теге партизаннар шикелле яшеренгән. Һәм менә шушы кулланма телне үзебездә кертсәк, мин теге дәүләт эшләргә тиеш түгел, барысы да үзебездән керә тора дигән сүздән түгел. Кулланма тел итәргә кирәк. Менә кулланма тел булса, ул очракта инде ихтыяҗ күпкә арта менә бу илмә такталарга да. Шул исәптән коммерцияләрне дә. Хусусый оешмалар икән, монда безнең сәүдә министрлыгы бар. Алар белән эш итәләр. Аңлатырга тиешләр. Эре ниндидер корпорация килә икән, бездә ике телле конституция бар. Без ике телдә язабыз, ике телдә хезмәт күрсәтәбез дип аңлатырга тиешләр. Телләрдә ишетерләр дип ышанасы килә инде Европа кибетләре барса да ике телдә ясаганда ук ясап килгән. Ясалмаган иде Марат абый. Мин Инверкампортка үзем мәрхүмгә хат яздым. Бездә сездә швед теле, сез бит швед, сездә өч дәүләт теле дип яздым. Нишләп сез Казанда бер телдә генә бер телгә генә өстенлек? Сүз бара, барыбер менә син ясаң, башка кешеләр яса, бар ихтыяҗ да туа бит. Индус әфәнде, ике теллекне тормышка ашыруда нәрсә таяу ноктасы булырга тиеш? Менә бик дөрес сөйләшү. Калмаган тема калмады кебек. Ләкин монда һәммә нәрсә безнең үзебездән тора. Халыкның үзеннән тора. Әгәр дә кайдадыр кемдер ничектер дөресшләми икән, нигә ул турда халык белүдән дә таләп итми, белү дә сорамый, нигә? Әйтик, район җитәкчеләрен билгеләделәр, аның кануннары бар, менә үтәргә тиеш. Бу яхшы гына үти, икенче кеше килде. Ул үтәргә тиешме?
Моңардан бит таләп итә белү кирәк. Бу җитәкченең үзеннән дә ни рәвештә эшли бу кануннар. Син үзең нәрсә эшлисең, өлешең нинди? Менә шулар бөтенесе булмаса, әлбәттә менә бу шәхси җаваплылык булмаса, без һич кенә дә бер ничек тә телебезне гамәлләштерә алмаячакбыз. Гомумән алганда, әлеге тапшырудан соң һәр кеше дә уйлансын иде, менә шу әлеге сүзләрдән соң уйлансын дигән теләктә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.